Әни, әби дәүли. Менә син иртән йокыдан уяндың, күзләре ачтың. Бүлмә кояш нуры белән балкып тора. Өйдә тәмле ис, аш исе аңкый. Син бик рәхәт. Син шул вакытта үзең дә сизмәстән әни дип эндәшәсең. Нигә? Чөнки хәзер бу иртәге сәгатьтә синең йөрәгеңдә шатлык тыпырчына. Һәм ул менә хәзер әни дигән сүз булып синең күкрәгеңә очып чыкты да ананың күңеленә барып кунды. Ананың йөзе елмайды, күзләре энҗе кебек ялтырап китте. Нигә? Чөнки әни дигән сүз белән аңа иртәнге сәгать тагы да матуррак булды. Ананың күңеле шатлык белән тулды. Әни! Нинди олы сүз бу? Кеше үз гомерендә шул сүзне ничәме-ничә кабат әйтә икән. Әйткән саен сүз яңадан-яңа мәгънә алып килә. Ана шул бер сүздә синең шатлыгының, синең да кайгының да, да уйнаргын да белә. Алай гына түгел, ана бу сүз аша синең йөрәгеңне күрә. Әйе, күрә, чөнки әни дигән сүз ул.